Сәяхәт кылган җирләрне һәркем үзенчә ача. Нәрсәгә игътибар итәргә ул инде кешенең ичке халәтеннән торадыр. Безнең әлеге мизгелдә кыш кебек очасы, шушы музыкантларга кушылып, дөньяга дәрт таратасы килү теләге туды. Эстониядә бу. Аның баш каласы Таллин. Хәер, сез инде аны Европа илләрендә генә була торган Ширәп түбәләреннән танып алгансыздыр. Аннан иске кала белән яңасының кырт киселгән чиге дә бар әле. Гаҗәп бит. Таллинның иске кала ягында әкияттә кебек хис итәсең үзеңне. Һәр ташыннан урта гасыр тарихи рухы сизелә. Балтыйк буе дәүләтләренең барысындагы кебек, монда да бик күп борынгы биналар сакланган. Искиткеч матур тарихи кала Таллинның менә шушындый тар гына урамнарыннан атлыйбыз. Гомумән, монда туристларны нәкъ менә шушындый тар урамнар җәлеп итә дисәк, дөрес булыр. Ә бит Таллин шәһәре үзенең тарихы, аның истәлекле урыннары белән дан казанган һәм бик бай. Ә беләсезме, Таллинда хәтта татар бистәсе дә бар. Шәһәрнең тарихы 9 гасырдан ук башлана. Ул вакытта аның исеме Калывань була, аннан Ревель. Үз тарихында бик күп идарәчеләрне күрә. Дания, шведлар, Россия империясы, Советлар союзы, кызганыч, Бөек Ватан сугышы елларында тарихның күп өлеше югала. Гомумән, Таллинның тарихы Виру капкаларыннан башлана. Нәкъ шушы урыннан зур диварлар, бик күп санлы манаралары булган иске шәһәргә керәсең. Ул Таллинның иң борынгы урыны. Төп тарихи мирасларының берсе. Иң сөендергәне, бу мәгълүматларны шәһәрдә гомер итүче һәркем сөйли ала. Монда халык тарихын саклый. Саклый гына түгел, белә дә. Иске шәһәрдә урнашкан Изге Алав ширкәве. Шәһәрнең горурлыгы, каланың иң биек манарасы ул. Готика архитектурасы үрнәге булган шпилле бу бина бер ара Таллинда гына түгел, хәтта дөньяда да иң биеге булып санала. Тагын бер кызыклы мәгълүмат. Шәһәрдә төзеләчәк биналар 154 метрлы шушы ширкәүдән биегрәк булмаска тиеш. Иске шәһәр ике өлештән тора. Берсендә һөнәрчеләр һәм сәүдәгәрләр яшәгән, икенчесе калкулыкта урнашкан, һәм ул урын һәрвакыт хакимиятнеке булган. Хәзер анда Эстония парламенты урнашкан. Шәһәрнең ике өлешен ике яктан ике урам бәйли. Аның берсе кыска аяк, икенчесе озын аяк дип йөртелә икән. Шуңа күрә Таллинны кызык итеп Аксак шәһәр дип тә атап йөртәләр. Ратуша мәйданы иске шәһәрнең йөрәге дип санала. Ратуша мәйданында Европадагы иң борынгы дарухана эшли. Ул 1422 елда ачылган. Аның бер почмагында хәзер музей. Ратушада тагын бер күзгә ташланган борынгы бина Изге Рух ширкәве. Диварына уеп ясалган сәгать Таллиндагы иң борынгы урам сәгате. Таллин кичкенә генә Европа шәһәре. Халкы бары тик 500 мең. Алар арасында шушындагы тигез, тыныч тормышка кушылып, милләттәшләребез дә гомер итә. Без гаҗәеп тарихлы Эстонияның баш каласы Таллинда. Бу көннәрдә Таллинның зур юбилее, 800 еллык юбилее уза. Нәкъ менә шушы көннәрдә безнең бөтен дөньядан җыелган милләттәшләребез дә очраша. Нәкъ менә Таллинның үзәге Ратушада бүген шәһәр мэрының урынбасары безнең бөтен дөньядан җыелган милләттәшләребезне дә кабул итә. Әлеге бина ратуша инде истәлекләрдә 1322 елдан ук билгеле. Бу бинада карарлар кабул ителгән, аларның үтәлеше күзәтелгән. Билгеле инде зур вакыйгалар менә шушындый зур келәмләрдә ясалып эленгән. Әлеге тәрәзәләрдән зур вакыйгалар, бәйрәмнәр игълан ителгән. Чөнки ратуша нәкъ менә манаралар мәйданында урнашкан. Действительно очень интересный факт, поскольку у нас такой город многонациональный на самом деле в наши дни, но в разные времена по-разному. Как пример приведу, Русская улица появилась еще при зарождении только города, поскольку русская граница и из
Пскова и Новгорода сюда приходили русские купцы. А вот если вспомнить о XVIII веке, когда пришел сюда Петр I и извоевал эти земли, выиграв войну со шведами, вслед за войском петровским также пришли сюда татары сразу же. И земля, которая принадлежала одному из ратманов, то есть правителей этого города, Георг Мюллер его знала, досталась уже как наследство именно под размещение татар, под татарскую слободу. И в наши дни и по-прежнему так и звучит «татари». Ударение в эстонском языке падает на первый слог, поэтому мы говорим «татари». К источнику, первоисточнику возвращаются, как сюда именно пришли с Петром I татары. Татары, несомненно, оставили след в городе Таллине и в Эстонии. Этот след можно найти и сегодня на названии улиц. У нас есть, например, Татарская улица. Но больший след и, скажем так, даже не след, а взгляд на будущее и настоящее, это, конечно же, культурная составляющая и религиозная составляющая. Потому что город Таллин во многом опирается именно на татарскую общину в плане культуры и религиозной части культуры, потому что мы все находимся в Европе, и здесь разные дуновения и веяния, но мы видим для себя главным партнером именно татарскую общину, которая исторически здесь, у которой исторически очень схожее мировоззрение с эстонземельцами. И поэтому именно с культурной точки зрения, с религиозной точки зрения, конечно же, мы видим такой своеобразную преграду для разных дуновений именно татарскую общину. И это, я думаю, сегодня один из самых главных моментов именно в отношении Эстонии и города Таллина к татарской общине. Татарның бийик тарихы менә шушы бүгенге көнгә шушы гамәлләр аркылы килеп бәйләнгән. Алар бит әнә үзләренең сүзләрендә әйтәләр, борынгы заманнардан татарлар килеп урнашкан булган, шул бүгенге чорга ничек бәйләнгән турында сөйлиләр. Менә бу ратушада илләрнең җитәкчеләрен, патшаларны кабул итә торган ратушада Татарстанның делегациясе, Сабантуйга килгән делегацияны кабул итүләре, бу әлбәттә бу дәүләтнең безгә игътибар гына түгел, бу дәүләтнең үзенең тарихына игътибары. Шушы тарихта татарның урыны булган, шушы тарихта татар үзен күрсәтә алган. Менә шәһәрнең үзәгендә Петр I заманында татарлар килеп урнашып, шушы бистә, татар бистәсе оештырганнар. Бистәләр бүгенге көндә бөтен Рәсәйнең күп кенә шәһәрләрендә татар бистәләре булган. Без инде фәнни яктан өйрәнә башладык. Менә биредә дә шундый ук әйбер Таллин шәһәренең үзәгендә татар бистәсе булган. Бүген дә шушы татар исемнәре белән атала. Менә шуңа күрә дә әлбәттә Сабантуй ул бәйрәм генә түгел, Сабантуй ул безнең тарихыбызның бүгенге көндә чагылышы, ул Сабантуй халыкларны бәйләүче, тарихыбызны яңадан тыргызучы төп факторларның берсенә әйләнеп бара. Ул безнең бренд генә түгел, бу безнең яшәешебезнең мәгънәсе. Ерак гасырлардан килгән халкыбызның тарихын бүгенге көндә гәүдәләндерүче зур бер чара. Башта шулай тарихка кагылып алдык. Таллинда узачак 4-нче Европа Сабантуй алдыннан татар делегациясын Таллин шәһәре мэры урынбасары Андрей Новиков кабул итте. Анда үзәк район башлыгы Владимир Свет, шәһәр хакимияте вәкилләре катнашты. Европа Сабантуйының төп оештыручылары Таллин шәһәре мэриясе, Эстонияның мәдәният министрлыгы, Эстониядагы татар оешмалары һәм Татарстанның Әлмәт муниципаль районы. Очрашуга җыелучыларны Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе Олег Николаевич Шабалин сәламләде, бүләкләр тапшырды. Без исә милләттәшләребез белән күбрәк аралашырга тырыштык. Мин монда Эстонияда туган, öğrengen, эшләгән. Мин боламын 3-нче буын Таллин татарларында. Ата-бабаларыгыз кайлардан килгән? Алар килделәр 1924 елны Нижний Новгородтан. Ул Батыйда Горьковский область. Килделәр Нарвага.
Narvadalar 1928 yılını Narvada boldurdular kulturny işmanı. Benim katnımın babası Zarif Abzi ol idi 3 kişiden birisiydi maksa verdiler boldurdurga tege işmanı. 1937 yılını satıp aldılar yurt ol boldu Metset. Benim ettiğim idi anda 6 yıl idi işmanın reisi. Ol bahatta Narvada durdu bir 80 Tatar. Anasın kaçan soğuş tutundu. Kübese gittiler Fin'ge, kübese gittiler Tallinn'ga. Benim ailem alar saf Tatarlar. Üyde de Tatarca söyleyler, kaybol satışka çıkkandan da indi orası telenmetse, bir telenmetsek alar üzlere o ile söylerge. Biz bunda bir şimdi tertiple durduk. Bir tertiple durduk. Bizge nindi de muşakat hükümet keşlemedik. Neste bu Sabantuy tarafından kadar 25 yıl mı ana tutundu birinci işledi Dayan Ahmet'e. Bol nisekade cel oldu tege merhum oldu. O tanardan gitti indi. Hazırga Sabantuy her yıl nişliler mında Tallinn'dan 10 sakırım Mardo şehrinde. Amine bugünkü şıraşı turunda, Ratoşa'daki şıraşı turunda ne saydılasız? Yo, bik yakşı. Bik tertipli, şimdi insaflı kişiler. İmena bik günlemek ile Tallinn şehirlerinin başlıkları bik şimdi yıla iteneler nararga. Yıla iteneler. No mino ilim şöyle bik küp yaş yigitler, ot bilsek Sveti'de, Novikov, alar bik yakşı ana anglilar. Bik yakşı anglilar ana. Neste kerek turu barıga. Yok bik kriza. Ol bik zor baram bizge. Сабантуйга килгән кунакларыбыз белән менә шушы матур тарихи залда безнең борынгы Таллиныбызның уртасында урнашкан Ратуша мәйданының иң зур йортында без һәм иң бәхетле көннәребез дип әйтәм. Чөнки бүген бит әле Данияның королевасы килде. Һәм менә шушы тарихи ике вакыйганың туры килүе bu bizning için zor şatlıq. Bunda bik rahat turarga, bik tыныч şehir, bik yaşıl, bik күп türlü konsertlar, teatrlar, bik teatr yarata bu halk, bik jırlarga yarata bu halk. 5-7 июльдә монда булыр җыр фестивале һәр 4-5 ел үтә бара. Менә анда 100 мең кеше җыелып җырлыйлар. Монда шундый күп культура күреп, монда күрәсең ничек кешеләр тордылар бу вакытларда. Ничек аларда күлмәкләр булдылар, зурлар яисә бәләкәйләр монда, шәһәрләр шундый бәләкәй генә. Они да җырлый татарчада һәм татарчада, эстончада һәм тырышамында татар культураны татарра. Кызым да монда туып, ул 5 телдә сөйли. Инде бәләкәй чагыннан татар, инде беренче теле, аннан урыс, эстон теле, эстон мәктәптә, аннан инглиз теле һәм немец теле, менә немец теле шундый күп кирәкми иде. Менә бу 4 телне һәр көн куллана. Biz Балтык диңгезе буенда урнашкан гаҗәеп үзенчәлекле кала Таллинда. Ул кечкенә генә Европа шәһәре, халкы бары тик 500 мең. Алар арасында шушындагы тигез, тыныч тормышка кушылып, милләттәшләребез дә гомер итә.
Менә Эстония зурлап Европа сабан туен уздырырга булды. Без исә әлеге вакыйга артыннан килүчеләр татар бәйрәме дәртен, рухын очкычтан төшүгә тойдык. Хава аланында сабан туйга чакырып 4 телдә игълан иленгән иде. Бүген Эстониянең баш каласы Таллинда 4нче тапкыр Европа сабан туйы гөрли. Без инде сабан туйының символы белән менә әлеге манаралар мәйданыннан атлыйбыз. Бөтен дөньяда яшәүче милләттәшләребез бүген бер мәйданда. My przyjechali z Kruszynian. Ja nazywam się, mnie zawód Dżeneta Bogdanowicz, tatarska jurta Kruszyniany. Tatarzy z Kruszynian przywieźliśmy nasz tatarski czak-czak polskich Tatarów. Будем выступать, и мы будем праздновать этот праздник вместе с нашими татарами со всего мира. Но для нас это прежде всего место, где можем встретиться, показать свои умения и также быть просто вместе. Reprezentujemy Związek Tatarów Rzeczypospolitej Polskiej и też również gminę muzułmańską z Bohonik. Да, это большой праздник. Мы в 38 человек приехали из Литвы в Таллин. И очень радуемся этому и участвуем везде, и в концерте, и в самодеятельности. Помнить, кто мы, неважно, где мы живем, встречаться, ездить друг к другу в гости и делиться всем, чем только можем. Шушы сабан туйларны башка чит илләрдә үткәргәннәр өчен бик зур рәхмәт. Бу безнең өчен бик зур шатлык, чөнки менә хәзер халык җыела, халык җырлый. Нинди безнең татар телендә халык сабан туй җырлары бар иде әле. Ярар, biz başkanı jırlap gideriz üzümlükün. Zekke bibi sulu kerime, zekke bibi sulu kerime. Gayşadır gallimadır hanifadır zellife, gayşadır gallimadır hanifadır zellife. Ekken bitken kelement bitken zembize uğrağın barşıkta oyundan uymakta bada kıymak bişte beliş aldaşık. Devlet baba yaşlık çeşyağıtta Allah tırdaşık. Saban tuyga kilegiz, saban tuyda bulığız, saban tuyga kilegiz, hoş kildigiz. Татар һәр вакытта үзенең сый-хөрмәте белән каршы ала инде ул кунакларны. Менә бында да сабан туй түрендә менә шушындый зур чәкчәк, түбәтәй формасында пешерелгән чәкчәк. Әлбәттә аны Татарстан Республикасының Әлмәт районы алып килгән. Менә бу чәкчәк ничә көн эшләдегез аны? Күпме, ничә кило он китте? Гомумән, сөйләгез әле шушы үзегезнең иҗат эшегез турында. 5 көндә пешердем. Меңгә якын җумырка, берәр капчык он, бал, берәр тәпән бал киткәндер. Бөтен дөнья татарларын котлыйм шул олы бәйрәм сабан туй белән. Сабан туена рәхим итегез. Гөмерегез шул баллы чәкчәкләр сымак үтсен. Бәйрәм белән халкым. Zor bəyram, big tendi zor bəyram. Tuğanlar birli. Saban tuğlarını uzdara bir nasip için çünkü bu bizim milletimizni buna şu aytır birleştirip bir uçka, bir yudurukka toplap duruşu en matur, en kurkan baritik tatar hakkındağına bulgan matur beyram saban toy. Bugünkü günde o Avrupa saban toyu. Mına Tallinn'in biz en ortasında, Tallinn kalasını, Estoniyanın baş kalasında tatarlar bugün bir-birisine kışaklaşıp, jırlap, beyip üzerinin tatar ikenliklerin tam bir xat delilep, ana tilinde aralaşıp beyram bitirir. Bayramınızda da isenlik, sağlık, eminlik dilerim. Bizge uçraşağa nasip olsun. Bizning biz uyushmamiz bit ko'klarda tatar uyushmasi. Yardamingiz zo'r yordam
Гульзалина Шептунова безгә ярдәм итә. Бик организованный үзебезне алып бара. Рәхмәт үзенә. Саулыклы булсын инде барысы да, һәм дә бергә катнашып торырга Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм бирсен. Мин дә телим, тынычлык телим, балаларны үстергә булсын, рәхәт яшәргә булсын. Сабантуе гөрле Эстонияда гомумән 4000-гә якын милләттәшебез гомер итә. Билгеле, алар үзләренең тарихларын, гореф-гадәтләрен саклап яшиләр. Менә безнең күз алдыбызда нәкъ менә Эстонияда эшләүче тагын бер оешма. Каргабекәй бабакайлар килде озган ничәгәтәргә Басырда. Да. И ана бу фотомында аналар елыштылар. Эшләделәр муслим татарский общество. И алар тордылар Нарвада, Нарва ясыда. И анда алар елыша иделәр, кешеләр тора иделәр, балаларны рата иделәр, окырга, яшәргә, татарча. И аннан соңрак алар килделәр Таллинга ягара. И әле без инде монда тудык. Татарча берсиккәне беләбез инде әлдә. Менә бүген сез Сабантуй кунакларын нәрсә белән сөендерәсез? Без монда ашлар пешердек бүген. 3 бачмак бар. Карамәтләр бар. Яннан эшләдек монда кыш теле. Беләсез, рәхмәт. Европа татарлары Сабантуе 2 елга бер тапкыр үткәрелә. Быел кунакка Финляндия, Польша, Бельгия, Литва, Латвия, Англия, Чехия, Швейцария һәм Россиянең күп кенә шәһәрләреннән милләттәшләребез килде. Кәмбәсенә саулык, сәламәтлек телибез. Шыракында килегез. Безгә яхшы татарларны күргәс. Сабантуен көттек. Көннәр санап көттек телевизордан кемнәр килә килмәр. Без шат. Сабантуй менә бу елны бик зурлап ясалган, бик матур. Матур итеп әзерләнеп тә килгәнсез, хәтта кышчыкка да колпак кигергәнсез. Менә шундый бәләкәй генә калфак таптык инде бәләкәй кызыбызга. Барлыгы Таллиндагы Европа Сабантуенда 11000 кеше катнашты. Татарстаннан 120 кешелек делегация килде. Сабантуйның төп оештыручылары Таллин шәһәре мэриясе, Эстониянең мәдәният министрлыгы, Эстониядагы татар оешмалары һәм Татарстанның Әлмәт муниципаль районы. Бүтән дөнья гөрләп торсын, татарлар булсын. Яшик дөньяда, матур итеп. Сабантуен рәсми рәвештә Таллин шәһәре мэры Михаил Кылворн һәм башка рәсми кешеләр ачты. Päikeline Tallinn tervitab teid. Дорогие друзья, солнечный Таллин вас приветствует. Историю татар в Эстонии, в Таллине можно насчитывать столетиями, практически 500 лет. И, наверное, одним доказательством для этого является и улица Татари в самом сердце города. Бүгенге бәйрәм ул Татарстан чикләреннән, Илебез чикләреннән инде күптән чыгып, халыкара мәйданда үзен бик нык күрсәтте. Европаның күп кенә калаларында, шул исәптән Вильнюс, Рига, Берлин, Париж һәм менә бүген ниһаять Эстония башкаласы Таллин шәһәрендә. Ринат Закиров Татарстан президентының котлавын җиткерде. Актив милләттәшләребезгә Татарстан президентының рәхмәтен белдерде. Рәхмәт инде бүтән кешегә, килгәннәргә, кунакларга, артистларга инде, минем Татарстанга. Рәхмәт сезгә килгән өчен. Безгә бүген бик зур байрам бездә Таллинда. Бер Сабантуе бүген впервые Эстонияда на таком большом масштабда. Сез китердегез безгә үзебездәге телебезне, үзебездәге культурабызны. Сезгә бик күп рәхмәт. Европа Сабантуйлары безнең өчен аеруча кыйммәтле. Чөнки төрле илләрдә яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче вакыйга барлыкка килде. Халкыбызны таныта торган мондый Сабантуйлар, мондый чаралар бик кирәк. Без шушы юлдан барачакбыз. Бу безгә бүтән яктан караганда да шу омтылырлык максат булып тора.
уңышларыбыз шулай булсын, зур булсын, Татарстаныбыз гөрләсен, алга барсын. Ул бүтән илдә булачак зур. Кирәк эшләргә менә местный управа белән, мэрия белән сөйләш кирәк, министерство культуры. Алар эшләсә, Сабантуй булачак. Ул востребованный хәзер шундый матур байрам, ул Европага килде, ул бара. Сабантуй бит бара. Культурой татар я знаком не понаслышке, потому что я сам родом из города Лида, где помнят имя хана Тахтамыша, который привел на литовскую землю татар. И с литовскими татарами белорусская община самые тесные отношения. Европейский Сабантуй, конечно, все это впечатляет очень. Это и традиции, обычаи, культура. Майданда оештырылган милли уеннарда рәхәтләнеп катнаштылар. Көрәш тә бик җанлы барды. Көрәшкә килгәндә безнең монда 40лап көрәште. Польшадан килделәр, Финляндиядан көрәштеләр, Литвадан, Латвиядан. Безнең ата-бабаларда көрәшкән кебек батырны да билгеләдек, тәкәсендә биреп. Абсолют батырны безнең монда бу көрәштә Эстония егете алды, Рифкат дигән егет, хәмиданнарга бүләге дә 1000 евро дигән конверт белән акчасы да эләкте. Мин тырыштым. Вот Мардуда кайдыр бір 7 или 8 ел мен первое место вот анда алдым, альхамдулилля. Менә инде 4нче Европа Сабантуе төгәлләнеп килә. Күпме милләт халкы безнең груп гадәтләребез белән танышты. Безнең моңыбызны, телебезне ишетте. Ә иң мөһиме, кайда гына яшәсә дә, чит илдәме ул, чит төбәктәме, милләттәшләребез тагын бер кат үзләренең барлыгын белдерделәр. Рәхмәт сиңа халкым.